Тапшыруыбызның алдагы котлау сәламен без зур Чирекли авылына юллыйбыз. Бүген үзенең 45 яшьлек юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Куликова Сания Сәүбән кызы каршылый. Онтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны яраткан тормыш иптәше Наил, кызлары Гөлнур, Алсу, кияви Илхам, Мөнир абзысы һәм барча туганнары котлап җылы теләкләрен җиткерәләр. Газиз кешемә бары 17 яшь кенә тулган чакта мин гомерлеккә минеке бул дип тәкъдим ясадым. Әле яңа гына мәктәпне тәмамлаган яшь кыз каршы килмәде. Һәм менә инде бер-беребез өчен терәк һәм кирәк булып 28нче ел тату гомер кичерәбез. Улы сөенечләребез булып 2 татлы кызларыбыз туды. Гөлнурыбыз инде үз гаиләсен тудырып, киявебез Илхам белән бик матур яшәп киләләр. Ә инде Алсуыбыз 9нчы сыйныфта укып, безнең куаныч булып янәшәбездә яши. Алтын алмам бик уңган һәм булдыклы хатын кыз. Бар эшкә дә өлгерергә тырышып, ул өйдә дә, бакчасында да, йортында да гүзәллек, пөхтәлек булдыра. Ул кайнанасын да үз әнисе сыман 12 ел мәрхәмәт һәм хөрмәт күрсәтеп тәрбия кылды. Мин аңа моның өчен бик рәхмәтле. Кызганычка каршы үз әнисе сөеклемә 35 яшь кенә булган чакта ук үлеп китте. Алтыным Хак Тәгаләнең кушкан юлыннан гына атлап, намазларын укып, дугаларын кылып яши. Төрле яктан да тик үрнәк кенә булган хатыным 2 яклап туганнарны да тигез күреп гомер кичерә. Тәмле иттереп пешергән ризык тулы табыннар белән кунаклар каршыларга ярата. Сөеклем, сиңа сәламәтлек, бәхет, шатлыклар, балаларыбызның игелекләрен күреп, тынычлыкта, моллыкта яшәргә язсын дип телим. Рәхмәт сиңа миңа терәк, балаларыбызга үрнәк әни булуың өчен. Без сине бик яратабыз җимешем. Минем тормыш иптәшемнең туган көне бит бүген. Иң беренче тиешле мин әйтергә котлау сүзен. Теләкләрем күп әйтергә. Бул син гел дә ягымлы. Елмай гына күрсәң әгәр минем усал чагымны. Мин болай бит, тик яратып әйткән булам шелтәләп. Күзләр тимәсен дип кенә тиргәмим бер дә теләп. Телим сиңа сәламәтлек, ак бәхетләр күп итеп, шатлык сөенечләр килсен, уңышлар торсын көтеп. Озын гомер телим сиңа, көннәрең кояшлысын, төннәреңдә насыйп булсын күрү айның яктысын. Ә без, мин дә, балалар да яратабыз үзеңне. Туган көнең котлы булсын дип тәмамлыйм сүземне. Әнкәебез безнең күз нурыбыз. Ел сайын синең гүзәл туган көнең безнең өчен дә олы бәйрәм. Җаннарны җылытып, киңәшләреңне биреп, безне дугаңнан аермыйча, авыр чакта ярдәм итеп, шатлыкларыбызга сөенеп, безнең өчен көннәрен дә, төннәрен дә йокламаган кеше син ул. Рәхмәт җаныкаебыз булганың өчен, безне балам дип, иркәләп, сөеп яратканың өчен. Котлыйбыз әни туган көнең белән, чын йөрәктән рәхмәт җиткереп. Килсә әгәр хәлләремнән минем, бар галәмне бирер идем сиңа китереп. Нинди сүзләр табыйк котлар өчен, ничек сиңа сөям диек. Я бер Аллам, озын-озак еллар иркәләп әни дип дәшиек. Алтындай син безнең әнкәебез, котлы булсын матур бәйрәмең. Җырга үреп сиңа тапшырабыз изге теләкләрнең бәйләмен. Хөрмәтле Сания Сәүбәновна, юбилейлы туган көнегез котлы булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Матур сүзләр булса, син бит лайык барысына. Ай кояштай балкып һәрчак, чыгасың син каршыма. Алтыным син алтыным, сөюмнең ялкыны. Җаным киеп сусаганда, син бит суның салкыны. Син алтыным, сөюмнең ялкыны. Җаным киеп сусаганда, син бит суның салкыны.
ул газап булып, күңелләрдә йөрелмәсен. Бәхет нуры булып балкып, ялкын булып дөреләсен. Алтыным син алтыным, сөюмнең ялкыны. Жаным киеп сусаганда, син бит суның салкыны. Алтыным син алтыным, сөюмнең ялкыны. Жаным киеп сусаганда, син бит суның салкыны. Шешкем дием сиңа, күңелемдәге кояшым. Тормыш юлларын узганда, бул гомерлек юлдашым. Алтыным син алтыным, сөюмнең ялкыны. Жаным киеп сусаганда, син бит суның салкыны. Алтыным син алтыным, сөюмнең ялкыны. Жаным киеп сусаганда, син бит суның салкыны. Жаным киеп